Qozonda tıqma yetiştiruvchi fabrika işli başladı. İş barışın Rüstem Minixanovga ko'rsatdilar. Fabrika Tatarstanning Kullanuvchilar jamg'iyatiniki. Tuzilish 40 million so'mga tushgan. İlagaşa çıkarılgan mana bu turbalar yordamidagi konstruksiyaga ilaga. Bu konstruksiyada u suv bilan qo'shilib qomir bo'laroq bulg'atilgan. Mana bunda da uning bulg'atilganini ko'rishga mumkin. Mana bunda da bosilganini ko'ramiz. Natijada mana shunday azir tiqmochlar borliqqa keladi. Shu ravishda soatida 200-250 kilogramm tiqmoch yasash mumkinligi bor. Bu minutuna 400 qop degan so'z. Tevligine 5-6 tonna tiqmoch hazırlanadi. Ul respublika ehtiyojini qoplarliq. Tiqmochlarning birinchi partiyasini maxsus harbiy operatsiyadagi yoqtishlaribizga jiberganlar. Bizning bora 400 gram, 800 gram, 3 kilogram и крафтовый мешоклар 18 kilogram. Tatarstan Respublikasında kullanıcılar kooperasyasının 2021-2025 yıllarda uyuşturucu konsepsiyasi amalga oshiruvining 3 yili tamomlandi. 3 yilda 61 milliard so'mlik ish boshqarilgan. Ko'pchiligi 54%, oziq-tulik әзерләүгә кагыла, ваклап сату 26, җитештерү 14, җәмәгать туклануы 5% өлешне алып тора. Сәүдә ул тормыш җәмгыятьнең яшәвен шагылдыручы bir фактор. Сәүдә бар икән, димәк, каядыр продукция җитештерелә, шулай булгач әйләнештә акча бар, димәк, тормыш кайный. Мондый әйтем кулланучылар җәмгыятьләрне турыдан-туры кагыла. Бүген Татарстанның кибет булмаган авылларына Татпотребсоюзның 135 автолавкасы хезмәт күрсәтә. Алар 1216 авылга бара. Һәр машина ай сайын 370 мең сумлык товар сата. Алардан бигрәк тә Шүпрәле, Кукмара, Ширмешән, Актаныш районнарында актив файдаланалар. Шәһәрдә теләсә кайсы товарны тиз арада китереп бирү мөмкинлеге бар. Авылда юк, диде Татарстан рәисе бу мәсьәлә турында. Шуңа автолавкалар нәтиҗәле эшләргә, анда товар төрлелеге булырга һәм бәясе тешләмәскә тиеш. Сегодня здесь проживает 934 тысячи человек населения. И, конечно же, они нуждаются в тех услугах, которые есть в городе. Она решена, ауылда раз яшарга керек, резиновые сапоги керек. Как это работает? Вот как обеспечить сельское население пищенным хлебом? Товарами первой необходимости. Но у нас другой структуры нет. Шуңа кооперация һәр районда булырга тиеш дигән бурыч куелды. Ул җитештерүче, ризык әзерләүче, ваклап сатучы, җәмәгать туклану юнәлешендә эшләүчеләр шылбырын берләштерергә тиеш. Бу эш белән район башлыкларының кызыксынуы кирәк. Райпоның ташландык иске кибетләрен максатчан файдалану, бу эшкә авылда сыер асраучыларны җәлеп итү мөһим. Көн кадагындагы тагын бер мәсьәлә кадрлар кытлыгы. Бүген райполарга товар белгечләре, әзерләүчеләр җитми, бу исә эшчәнлеккә тискәре йогынты ясый. Обратить внимание на подготовку кадров. Детально проанализировать, кого мы готовим, куда они идут, что для этого нужно. Я думаю, что мы должны обратиться и федеральное правительство. Эту квоту надо увеличить. Целевые группы и заготовителей, и товароведов, и работников общепита. Значит, сеть есть прекрасный и кооперативный техникум, и институт кооперативный. Bizim Tatpotrебсоюз yıldan yıl şunday ayrı maksatçan bizge talep bire kadrlarını әзерләү буенча hem ol regional büdjettan хуплана торган mesele hem yöneliş. Indi biz Kooperatsiya Üniversiteti tarafından 50% skidka yasıyız sistemada işlegen kişiler için. Onlar okusunlar diye. Bizim Tatpotrебсоюзda da hem munisipal rayonlarga da barıp praktika yıldan yıl 100 student üte. Onun 38'i kala, 38% kala. Тыqмач фабрикасы кебек цехлар һәр районда ачылырга тиеш, диде рәис. Куелган бурычларны үтәү Татарстанга бу юнәлештә Россиядә алдынгы урыннарны саклап калу мөмкинлеге бирәчәк. Очень гармонично сочетается. Сездә яшьлек дәрте белән өлкәннәрнең тәҗрибәсе бар. Хөкүмәт белән хезмәткәрләр аңлашып эшли. Кулланучылар кооперациясының эше нәтиҗәле итеп киленгән. 5 ел буена әллә бетә, әллә кала дигән кулланучылар җәмгыяте хәзер үсештә һәм бу Татарстан кооператорларының казанышы булып тора. Утырышта шулай ук илтеп бирү хезмәтенә игътибар иттеләр. Авыл халкы да аңардан файдалана алырга, ягъни азык-төлекне заказ биреп китертергә тиеш. Авыл туризмын җәелдерүгә дә кулланучылар җәмгыяте үз өлешен кертә алыр иде. Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәитова, Яңа гасыр каналы.